Assalamu alaikum, hürmetli kardeşler, tamaşasılar. Bugün bizden İlsi Gaysa Irikli Aralaşu klubu bik үзенчәлекле. Biz üsәүләп bir юлы йылыша алманык. Шуңа бүген мин бер үзем һезнең менән сөйләшеп, кайһы бер уйлар менән уртаклашып китәргә булдым. Бүген был видеода, кардашлар, мин ике нәмәгә генә кагыласакмын. Береһе ул безнең утырыштарның максаты, я максаттары дип әйтсәк тә була. Ни өчен без йылышабыз, һөйләшәбез, төрле мәсьәләләргә кереп китәбез. Башкортстан хәле буһынмы ул, моны дөнья хәлләре, төрле нәмә турында һөйләшәбез бит инде. Һәм икенче мәсьәлә Украинала һәлак булган безнең милләттәшләр турында. Был ике мәсьәләне мин үзем һайланым, беркем дә кушманы. Элек тә уйлап йөри торгайным, mana шуның турында әйтеп китәргә кирәк дип. Шуңа рәхим итеп тыңлагыз. Әйткәндәй, тәгъликтәр, комментарийлар языгыз, кушылыгыз, тугандарыгызга җибәрегез. Бергәләп катнашайык, бергәләп ниндидер уртак фикерләргә килергә тырышайык. Ни өчен без был эште эшләйбез? Ни өчен моны шулай утырабыз да төрле нәмәләр турында һөйләшәбез? Мөмкин бит инде теге куркыныч мәсьәләләрне күтәрмәскә. Аслап та моны ошо һөйләшүләр үзенә күрә риск. Һез аңлайсыз. Чөнки bana anlatıp turalar yok. Беләһегез, кемгәлер охшамай, кемдер куркыта башлай бит инде бит. Ниндидер куркыныс янау бар ысынлап та. Я айрым кешеләргә, я ниндидер эшләргә. Ләкин без буның турында һөйләшәбез. Был хәлдә, кардашлар, мин беләгезме нимә белән сагыштырырмын? Моны күз алдыгызга китерегез. Һез гаилә белән яшәйсез. Һәм гаиләлә, мәсәлән, билдәле булды ди, ниндидер туганыгыз рак менән авырый. Һәм тугандар нисек үзләрен тота? Әйтәйек, 99% тугандарыгыз шундый позиция алды. Әйдәгез буның турында уйламайык. Әйдәгез ул кешегә әйтмәйек. Машай яшәп ятайык, рәхәтләнеп элек яшәгән кебек. Был мәсьәләне күтәрмәйек. Вакыты килеп карарбыз әле дигән мәгънә бит. Ләкин тугандардың бер бәләкәй генә өлеше нимәтей, юк, булай булмай. Безгә әлеге көндә я кешене давалар кирәк, я ниндидер саралар күрер кирәк. Чөнки булай яшәү дөрес түгел. Бер зур бәла бар бит. Ә без моны юк кебек яшәп ятабыз икән, әлбәттә бу дөрес түгел. Теге Страус турында шундый миф бар бит инде, башын теге йөргә тыга, балсыкка күрмәсен дип бит. Бу миф ул, дөресен әйткәндә, ләкин барыбер шуның менән кайһы бер кешеләр сагыштыра. Улай яшәү дөрес түгел. Чөнки берәй бәла, проблема, ниндидер мана килеп утырган, офукта күренгән ниндидер вакыйга бар икән, әлеге көндә үк сараны күрер кирәк бит инде. Ямгыр килеп утырганда ла авылда нимә эшләйләр? Нимәләр алалар, яшерәләр. Әгәр ямгыр көчле икән, куркыныч теге яшен яшнәп балаларды өйгә кертәләр бит инде. Мана шуның мак. Берәй кеше авырып китә, әлбәттә бunda үзеңде моны шулай бер нәмәле булмагандай тоту дөрес түгел. Моны шулай ук ил, кардашлар. Әгәр без тирә-якта күрәбез икән, илдең ниндидер бер бәлаһе бар. Әгәр ниндидер куркыныч хәл бар икән, буның турында һөйләшеп, киләсәккә ниндидер планнар корырга тиешбез. Һез, без дип әйтсәк тә була, яшәгән илдә моны куркыныч хәлләр бар бит инде бит. Уларның кайһы бирләрен без электән әйтеп киләбез. Әйтәйек, шул урыс общинаһы. Машай маскалар киеп урамда йөриләр, бәйләнәләр кешеләргә. Карап тормайдар, ул һин татармы, башкортмы, кайдандыр ситтән килгән теге гастарбайтер диаспораның берәй агъзаһы дип уйлыйлар да барып кешеләргә бәйләнәләр бит инде. Моны был бәләме? Әлбәттә бәлә. Кем уларга мондый хак биргән? Ни өчен улар закон буенча яшәмәй? Ни өчен улар закон буенча яшәмәй, ә без закон буенча яшәргә тиешбез, я киресенчә. Аңланыгызмы? Моны был бер бәләкәй генә мисал. Ә шундый мисалдар күп. Алыгыз икътисадты, алыгыз юлдарды, һез көн һайын юлдарда йөрегез. Теге сокыр сакырып, моны буның турында һөйләшергә кирәк бит инде бит. Булар бөтәһе бер-беренә бәйле, кардашлар. Юлдардың хәле, икътисад, һаулык, эш хакы һәм башкаһы. Бөтәһе бер-беренә бәйле. Һәм моның турында әйтер кирәк. Һәм ана шундый олы мәсьәләләрнең береһе ул Башкортстанның киләсәге. Ни өчен без уйланырга тиеш түгел моның турында? Без бит бында яшәйбез. Бер нисә тапкыр әйттек.
тағы берді қабатлайбыз. Біз ошы ерді баруыр яшайсакбыз. Біз тегесті мына әр бір ғаиләні айырым әйтмейм, ләкин башқұрттардың бірден бір ватаны бар. Төп ватан ул Башқұртстан. Борынгы хатта карталарга карасак да бит, элек-электен ысынлап та ошы илдә яшәгән бит инде безнең ата-бабалар. Ниндидер теге элекке карталарда французларның, немецләрнең теге башкорт, башкир, паскерти әллә нинди теге исемнәр төрле, ләкин күренеп тора. Без элек-электен монда яшәгәнбез. Һәм безнең ошы хәлебез, бәләләр безне нык кызыксындырырга тиеш. Бездән башка ысынлап та нык кызыксынмайдыр ул. Әйткәндәй, мына безнең Башкорт илендә төрле милләт вәкилләре яшәй. Ләкин ниндидер куркыныч үзгәрешләр башланһа, торып каласак монда башкорттар, икенче халыктар күсеп китәсәк төрле якка ибет. Буның турында ысынлап та фаил Алсынов дөрес әйткән ул. Кемдер көнбайышка китә, кемдер көнсыгышка, без бит инде ошы урында утырып калабыз. Шуға был безнең өсөн мөһим. Һәм әйткәндәй, бөтә хәллә буның турында уйлай бит инде. Башкортстанның киләсәге, уның кыенлыктары, безнең халык нимәгә бара, уның мана киләсәге нимә һәм башкаһы. Һәм икенче тагы бер мисал китерергә була. Мына күз алдына китерәйек. Советтар Союзы 1985 еллар тибет. Мына күп акыллы кешеләр шул вакытта ук аңлаган. Был илдең күп нәмәһе дөрес түгел. Горбачев килеп үзенең теге перестройкаһын башлап ебәрде бит инде бит. Бөтен дөньяга танылды ана шул үзе менән. Хатта инглизләр теге перестройка дип футболка йөртә торгайны. Бөтен ил ошо үзе өйрәнеп калды. Перестройка тулыһынча илде үзгәртәбез, матур тормыш корабыз. Чөнки әлеге яшәеш ул дөрес түгел һәм башкаһы. Күп кеше аңлаган ул ана шул 2005 елда. Һәм мына бүген дә бит инде без аңлайбыз, күп нәмәне үзгәртер кирәк. Ниндей форматта нисек яшәясәк безнең киләсәк илебез, Башкорт иле. Мин әйтмәйм, бөтен Русия өчен без уйланырга тиеш түгел. Ул безнең вазифа, безнең җаваплылык түгел. Без Башкорт иле турында уйланабыз. 2005 елда бәлки күп кешеләр уйламай яшәгәндер. Ысынлап та, мына булган бит инде. Коммунисттар, уларның эш хакы һәйбәт, ниндидер вазифа билеп торалар. Берәй колхозның председателе була, йөргән һәйбәт машинала, эш хакы һәйбәт, бөтәһе хөрмәт итә ибет. Ләкин акыллы кешеләр аңлаган, барыбер был илдә ниндидер үзгәреш буласак. Һәм ысынлап та, мына 90 еллар килеп иткәс, тулыгынча бөтен дөньяның асты өскә килде бит инде. Уйланырга кирәк булган касан? Ана шул иң азында 2005 еллардан башлап, кардәшләр. 5-6 ел, чөнки азак дөнья тотышлай үзгәргән. Кем ошо нәмәгә әзер булмаган, исмаһам мына уйланмаган бит. Ниндидер хатта гаилә кимәлендә лә уга нык кыен буласак. Күп кинолар бар, күп китаптар язылган буның турында. Әйтәйек, бер тапкыр искә алгайнык шикелле. Рекетир дигән кино бар бит, казактарның. Шундый бер кадр исләһегезме? Атаһы ниндидер шундый абруйлы кеше булган. Азак Советтар Союзы юкка сыккас теге эсе утыра шундый. Кадр бар шундый. Күп кешеләр ысынлап та әзер булмаган был үзгәрешләргә. Дөнья асты өскә килгәс, кем онда суицидка, кемне искегә, ысынлап та уйлап караган әле. Кисәге ул ниндидер берәй заводтың директоры. Я иң азында шул заводта берәй эшче, бүген завод юк. Ошо заводта эшләгән нәмәнән башка ул бер нәмә лә эшләй белмәй. Шулай бит инде бит. Шуга уйланыр кирәк. Был хатта айырым гаиләләр кимәлендә лә булырга тиеш. Кем уйланмай, димәк ул ана шул ысынлап та Страус дип әйтәйек микән, кыска уйланмай яшәгән бер битараф надан кеше инде бит. Яйлап кына күсәйек икенче мәсьәләгә. Яңарак кына Башкортстан турында шундый хәбәр чыкты. Тиздән Украинала һәлак булган Башкортстан кешеләренең ханы 8 меңгә барып итәсәк. Ради Хабировтың элекке дусы бар бит, Мурзагулов дигән. Шуның каналында ни алынган? Ошо ихса, статистика һәм бер һүз язып куйган инде. Кереп карагыз, унда беренче урында Башкортстан, Татарстан һәм башкаһы мына китә. Ул әйткәндә шишәндәрнең статистикаһы юк, чөнки унда яшерәләр. Күпме кешенең үлгәнен беркем дә белмәй. Унан да күп егетләр үлгән. Кыскаһы тиздән Башкортстандан Украинала үлеп кайткан кешеләрнең ханы 8 меңгә барып итәсәк. Күп калмагандыр ул бит. Мин нимә әйтергә теләгәйнем?
Бынан алды ла утырдым да шулай бер видео яздыргайным. Милләттәштәр, ул якка үзегезнең тугандарыгызны җибәрмәгез дигән. Видео яздырдым да шуннан җибәрмәскә булдым. Төрле сәбәпләр бар бит инде. Тегеһен моныһын уйлайбыз, ысынлап та теге җиңел мәсьәлә түгел. Безнең авылдан тагы бер егет үлгәс, мин яздырган булгайным. Менә был ысынлап та хугыш, фитнә, күп кешеләрнең ысын йөзен күрһәтте. Әгәр игътибар итсәгез, кем унда үлә? Менә хатта портретын беренче кешеләргә булсак, портретын. Менә шул Украинала үлгән кешеләр, ул авылда эш тапмаган, гаиләһе булмаган, әзрәк бындый бәләһе булган бит. Егеттәр шунда китәләр, янә контракт тиз генә акча эшләйбез дип баралар да үлеп кайталар. Был бәләлә тик улар гына гаеплеме? Кемдер әйтер, улар тулысынча үзләре шундый карар алган бит. Җаваплылык тулысынча уларның өстәрендә дип. Ләкин мин, кардәшләр, уйлайм, монда тулысынча гаеп уларда түгелдер ул. Үзләрен был дөньяда тапмаганнар, нисектер теге авылда тегеләй былай хугылып йөрүп, эш юк, акча юк, акыл өйрәтерлек кеше юк. Тулысынча үзләре гаепле дип әйтергә була. Ләкин һез беләгез инде, ана шул якка китергә хүзләгән кешеләр бар. Был билдәле. Еш кына осракта улар үзләре бармай. Уларның да балалары бар. Ләкин улар һез батырдар, барыгыз, фәлән дә төкән. Бәлки элек улар ниндидер укытучысы булгандыр бит, менә шундый теге абруйлы бабайлар, әбәйләр. Кайһылары теге зур вазифа биләйләр бит инде бит. Камуфляж киеме киенеп алалар да, әйтерһең үзләре батыр. Әйдәгез, егетләр, барыгыз. Һез нигә үзегез бармайсыз? Ысынлап та, моны район дәрәҗәһендә булһынмы, ниндидер кала, Өфе, мәсәлән, дәрәҗәһендә бай дип аталырлык кеше икән бит. Ул бит үзенең балаларын җибәрмәй. Ул башкаларны җибәрә унда. Менә шул авылда ябай егетләрне табып алалар да, менә һин минең укучым, дөрес, бар, фәлән дә төкән, бар ул егетләр. Менә шулай хөсләп яткан кешеләр бар. Менә шул кешеләр ул иң әшәке бәндәләр минеңсә. Һәм киләсәктә уларны язага тартырга кирәк. Кем һезгә шундый хак биргән кешеләрнең балаларын үлемгә җибәрергә? Әле инде әкияттер һөйләп, теге илде дошмандардан яклайбыз, фәлән дә төкән, бөек ватан һугышы һымак. Юк, был бөек ватан һугышы түгел. Алдамагыз. Үзегез барыгыз. Һез беләһегездер ул бит. Без исемлеген хатта яза алабыз. Башкортстанда ана шул һугышка хөсләп яткан билдәле кешеләр, күренекле шәхестәр, русса ломтилар бит инде бит, лидер мнений. Менә шулай. Һәм мин нимә әйтергә теләгәйнем? Менә ябай кешеләр ошо егетләрне җибәрмәскә тырышсын. Ярай, ул теге Путинга хезмәт иткән бәндәләр, ул бүген күпме кешене җибәрһәләр, буның өчен уга авторитет, бәлки премия алаларdır, теге наградалар килә һәм башка бит. Ләкин һез, ябай кешеләр, әзрәк ана шул егетләрне тотып алыгыз да аңлатыгыз. Ул һинең һугышың түгел. Һиңа монда барырга кирәкмәй. Әйдә, акылга утыр, өйлән һәм башка бит. Һез акыл өйрәтеп утырыгыз. Һезнең туганыгыз булмаһа, тырышыгыз ошо егетләрне унда җибәрмәскә. Әйтәйек, менә Озерный авылыннан нисә кеше китте. Һез беләгез бит инде. Ул егетләрне тотып калыр өчен һез менә нимә эшләдегез? Уйлагыз. Һез бит буны эшләй алагыз, ябай халык. Әгәр ишетеп калһагыз, кеше шул якка китергә уйланып йөрөй бит. Барыгыз өенә, утырыгыз, һөйләшегез, җибәрмәгез. Унда барһа, уны барыбер үтерәсәктәр бит инде. Чөнки унда барып эләкһә, ул контракт, ул бер кайда ла китә алмай. Үлгәнсе уны кулланасактар. Менә шулай. Был мәсьәләне йомгаклап, мин шуны әйтер идем, кардәшләр. Кемдер әйтә, насар кешеләр китеп утырһыннар, фәлән дә төкән. Ләкин был безнең халык, кардәшләр. Ошо һүзне кулланганга гафу итегез бит. Биоматериал итеп караһак. Менә ошо тегендә үлеп кайткан егетләр, улар өйләнһә, улардан башкорттар туа. Бәлки 5 егет, 2 кыз, мәсәлән, бит. Был дөньяла менә изге кешеләр 70 тапкырга артһалар, 1000 казактан бер башкортта тумай. 70 шишәндән тумай бер башкорт. Ләкин башкорт туа башкорттан. Шуңа шул яһәттән дә карагыз. Был бит барыбер теге безнең киләсәктең бәләкәй кирвестәре. Биоматериал тагы бер дә әйтәм бит. Мин теге кешене кәмһетер өчен әйтмәйм. Мин аңлатам. Ул һәрбер халыктың ханы була бит инде. Был статистика. Менә
Ошо кеше өйләнде, уның балаһы тыуды. Балаһы кем? Һәйбәт, изге кеше, атаһына оҡшамаған. Беҙ былай да теге ныҡ күп һанлы халыҡ түгел. Беҙ артырға тырышабыҙ. Һәр ваҡыт мына шәхсән мин әйтеп киләм, хан яғынан артығыҙ, беҙгә хан яғынан артыр кәрәк тип. Шул уҡ ваҡытта беҙ ебәреп ятабыҙ ошо егеттәрҙе кәрәкмәгән һуғышҡа һәм үлеп ҡайталар. Тиҙҙән 8,000 була. Әлбиттә, ул 8,000 араһында төрлө кешеләр бар инде ул. Ләкин беҙҙең яҡын туғандар, татар, башҡорт, мосолмандар да күп бит. Уна уйланығыҙ. Шуға халыҡ, милләттәштәр, һеҙ үҙегеҙ тырышығыҙ. Ошо пропагандаға ҡарамаҫтан, ауылда төрлө теге вербовать итеп йөрөгән кешеләр була, путинизм хеҙмәткәрҙәре бит. Улар үҙҙәренең эшен эшләй. Ләкин һеҙ үҙегеҙ аңлатығыҙ. Ошо ябай егеттәргә унда барырға ярамай. Мана шуны әйтергә теләгәйнем. Бөгөн Илсе Ғайса клубы бик үҙенсәлекле форматта. Мин бер үҙем генә үҙемнең уйҙарымды һөйләнем. Кемгәлер файҙаһы булғандыр тип ышанам. Ассаламу алейкум.